Hayırlı gün bağlar. Bugünkü dersimiz bir yıl fasılı turunda bulaşak. Nindi yıl fasılı ikenin bilir için tabışmakka cevap izlik. Alanlarda jilek isi, basularda igen tüsü, tağın allı güllü çeşek, kaynar kıyar jılısı. Balalar, bu tabışmak kaysı yıl fasılına tura kile? Әйе, бик дөрес, җәйгә. Хәзер мин сезне җәйнең билгеләре белән таныштырып үтәрмен. Җәй яздан соң килә. Җәй айлары булып июнь, июль, август санала. Җәй көнендә бик эссе, җылы һава торышы. Шулай ук җәй көне яңгырлар да ява. Урманнарда, бакчаларда җиләкләр өлгерә, күбәләкләр оча, кошлар сайрый. Табигать матур яшел төстә була. Җәй көннәрендә балалар су керәләр, кояшта кызыналар, саф һавада уйныйлар. Җәй көнендә төннәр кыска, ә көннәр озын була. Балалар, әйдәгез уйнап алабыз. Әлеге уенның исеме җәйге киемнәрне сайла дип атала. Сезнең каршыгызда төрле киемнәр рәсемнәре булачак. Ә сез бары тик җәй көнендә киелә торган киемнәрне сайлап алырга тиеш булырсыз. Башладык. Футболка, пальто, башлык. Әйе, дөрес, футболка, куртка, шарф, күлмәк. Әйе, күлмәк, шалбар, кофта, шляпа. Бик дөрес, шляпа, итекләр, сандали, кроссовкалар. Әйе, сандали, булдырдыгыз балалар. Мин сезгә тагын бер уен уйнарга тәкъдим итәм. Әлеге уенның исеме дөресме, ялганмы дип атала. Хәзер сез җәй көнендә булган күренешләрнең кайсы дөрес, кайсы юк икәнен дөрес итеп әйтергә тиеш булырсыз. Җәй көнендә куян ак төстә була, дөресме? Юк, җәй көне куян соры төстә була. Киләсе сорау. Җәй көнендә балалар кара төшеп уйныйлар, шулаймы? Юк, кара төшеп кыш көнендә генә уйныйлар. Җәй көнендә бик эссе була, дөресме? Әйе, дөрес. Җәй җиләк-җимешләр өлгергән вакыт, дөресме? Әйе, бик дөрес. Булдырдыгыз балалар. Балалар, карагыз әле, Марат бакчага чыккан. Ул әнисе белән компот кайнатырга җыена икән. Әйдәгез, Маратка ярдәм итик. Компот кайнатырга нәрсә туры килгәнен сайларга булышыйк әле. Игътибар белән рәсемгә карыйк. Әлеге рәсемдә әфлисун, кыяр, алма, кишер, шия ясалган. Әлеге рәттән компот кайнатырга кайсы җиләк-җимешләр яисә яшелчәләрне генә сайлап алырга кирәк. Уйлап карыйк әле. Әйе, шулай. Компотны бары тик җиләк-җимешләрдән генә әзерлиләр. Шулай булгач, яшелчәләр бөтенләй туры килми. Ә дөрес җаваплар рәтенә әфлисун, алма, шия керә. Афәрин балалар, булдырдыгыз. Бүген без сезнең белән җәй күренешләре белән таныштык. Җәйнең башка ел фасылыннан ничек аерылып торуын белдек. Ә хәзер сау булашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз балалар.